Әлхәмдүлилләһ Раббил әләмин, вассалату вассаламу аля расулилләһ ва аля алихи ва асхаби әҗмәин. Амма бәгъд. Куллу нәфсин заикатул маут, фаман зухзиха анин нар ва удхилал җәннәтә факад фаз. Барча мактаулар Аллаһ субхана ва тәгаләбезгә һәм дә сәламнәр, салатлар аның пәйгамбәренә һәм барча сахабына. Әмма бәгъд, Аллаһ Тәгалә әйтте ки, Коранда һәрбер нәфс, һәрбер кеше шул үлемне татыр. Ләкин кем дә кем җәһәннәмдән ярагайса һәм җәннәткә керсә, шул чынлыкта җиңүчеләрдән булачак, уңыш алучылардан булачак. Һәм дә менә безнең Умар абыебыз Татарстаннан, Түбән Камадан, андагы тагутлардан түзә алмыйча, андагы зулымларга түзә алмыйча, Аллаһ юлына һиҗрат, мухаҗир булып чыкты һәм дә бәрәкәтле Шам җирләренә килеп җитте. Аллаһ Тәгалә аның һиҗрәтен, аның җиһадын, аның рибатларын кабул итсен, я Раббым. Һәм дә кемнең мөмкинчелек булса, аның гаиләсенә, Түбән Камада калган гаиләселәренә һәм дә аның кызларына, балаларына шул хәбәрне җиткерегезче. Без дә, безнең мөмкинчелек булса, без дә җиткерербез, тырышырбыз. Һәм дә Аллаһ Тәгалә Умар абыйның, Умар абыебызның гөнаһларын гафу итеп, җәннәт фирдәүскә керергә насыйп итсен, я Раббым. Акулу каули хаза ва астагфиру ли ва лакум ва ахиру дa'вана алхамдулиллаһи раббил аламин. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Амма бa'д. Һәрберебез шатланабыз Аллаһ Тәгалә юлына чыккан кешеләр өчен һәм дә Аллаһ юлында җиһад кылып кешеләр шәһид китеп баралар. Умар абыебыз Афган җирләренә җиһадка чыкты. Һәм дә анда җиһад алып барып, шуннан соң Американы җиңеп, муҗаһидләр интисаратлар алып барып, анда шариат урнаштырганны күрде. Һәм Аллаһ Тәгалә анарга язды ки, бүгенге Шам җирләрендә, бәрәкәтле Шам җирләрендәге интисаратларны күрергә яки ишетергә, иншалла, өметләнәбез, ишеткәндер дип. Ләкин бу вакытларга кадәр яшәде, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Һәм безнең егетләребезне коткарган вакытта һәм дә тәхрир кылган вакытта Аллаһ Тәгалә янына китеп барды. Инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун. Ул шул инсульт сәбәпле Аллаһ тәкъдире белән шул теге дөньяга китте. Баракаллаһу фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Акбар. Аллаһу Акбар. Ay Ayşe, Ayşe kabri göster.